Bir çaڭarak астыда. Алматы шәһәренең Карсу микрорайонында урынлашкан номер 179 мәктәптә Казакстан Халыклар Берлеге көненге багышланган шахмат буенча мусабакасы үткәрелде. Бу бәйрәмлек фәалияткә шәһәрнең һәр хил районлардан мәдәният мәркәзләренең вәкилләре ва шахмат хәвәскәрләре катнашты. Милләтара җәмгыятьлек берлек ва разымлыкны жокыркы дәрәҗәсендә баһалап, İşçilerге катнашкан мейманлар оештыргычыларга бәхри ярлыклар тапшырылды. Мусабаканың мәдәни кысмында мәктәп укучылары нақша ва усул аркылы үз иктидарларын күрсәтте. 4 саатка созылган мусабака нәтиҗәсе төшлек вакытта илан кылынып, 1-4 орын алган галиплар атанды. Шуның белән биллә иң яше чоң катнашкучы, иң яш катнашкучы ва галибегә булган ирадасы өчен дигән номинациялар буенча махсус мукафатлар белән тәкъдирләнде. Өткізелгән мусабака милләтләр ара дуслыкны күчәтеш ва чоң шәһәрдә кәң халык тән тәрбиянең тәрәккыятының җәнлек мисалы булды. Әзиз Садыков, Калам ТВ телеканалының махсус күрсәтеш.